Республикада махсус харби операцияда катнашучыларга төрле ярдәм күрсәтү дәвам итә. Кукмара районы да әлеге игелекле эшкә инде күптәннән кушылды. Районның Сабанчы авылының битараф булмаган кешеләре бергә җыелып, маскировка челтәрләре үрә, оек-башлар, бияләйләр бәйли. Чираттагы гуманитар ярдәмне әзерләүдә Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева да катнашты. Татар халкының милли җырлары җылы һәм рәхәт авыл мөхите. Сабанчы авылында яшәүче хатын-кызлар бергә җыелса, аларның көннәре шулай уза. Көннән-көн районыбызда махсус хәрби операциядә катнашучы солдатларга ярдәм итәргә теләүчеләр саны арта. Әлеге эштән бу авылның битараф булмаган кешеләре дә читтә калмаган. Бүгенге көндә алар токмаш кисү белән мәшгуль. Соңгы тапкыр хәрбиләргә шундый 30 коробка өй ризыгы җибәрелгән. Бу мобилизация башланганнан соң инде берничә тапкыр менә шушындай токмаш кисүләр менә җибәрдек әле. Гадәттә хатын-кызлар атнага 3 тапкыр кунакчыл хуҗабикә Әнисә Гайфетдинова да яки мәдәният йортында җыелалар. Аларның шулай ук махсус төркемнәре дә бар. Биредә хәрбиләргә һәр яклап ярдәм итү мәсьәләләре турында фикер алышалар. Токмаш әзерләү белән бер рәттән Сабанчы авылында яшәүче хатын-кызлар җылы йон оек башлар һәм бияләйләр бәйлиләр. Сабагалар китүгә, аларны җыя башлауга без инде уйлый башладык. Шушылай ярдәм итәргә кирәк диеп, алар киткәннән соң алар кышка таба керә башладылар. Кышка кергәч аларның аякларына җылы носки кирәк, бияләй кирәк дигән уй килде башка. Сабанчы авылындагы хатын-кызлар инде берничә тапкыр махсус хәрби операция зонасына җылы киемнәр җибәргәннәр. Күптән түгел генә алар тарафыннан 50 пар носки һәм 30 пар бияләй бәйләнгән. Хатын-кызларның һәр очрашуы җылы мөхиттә уза. Анда алар гуманитар ярдәм әзерләү белән бергә безнең сугышчылар өчен дуга кылырга да онытмыйлар. Тиздән яратып әзерләнгән йорт ризыгы һәм бәйләнгән йон киемнәр фронтка чираттагы гуманитар ярдәм белән җибәреләчәк. Аларның барысы да хәрбиләргә туган якларын, әти йортын һәм җылы әни кулларын искә төшерергә бер сәбәп булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан.